Әлі біздің командалардың капитандары менен танышып өтейік. Шулай айтып, Страйк команданың капитаны Радик Гиззатов. Алқыштар. Горняк Дозор команданың капитаны Фидан Құлмұхаматов. Еңбіштер команданың капитаны Радик Байрамғулов. 20 Централ команданың капитаны Рамиль Ғафаров. Нелегал мигрант команданың капитаны Ильхам Ишкинин. Футболды команданың капитаны Марсель Мухаммадьянов. Шулайтып, капитандар бәйге темаһы О Эврика. Тимәк, улар 2 минутлык монологтарын үзләренең ниндейдер асыштары турында һөйләп үтәргә тиештәр. Капитандар бәйгеен башлай Радик Гиззатов, Страйк командаһы. Иптәшләрем, ятга ябыгырга кирәк дигән хыял менән яшәй. Беләһегезме, бер уйлап ятам да шундай фикергә килдем. Корхаклы кешеләрнең дә ыңгай яктары бар. Бана карагыз. Зур кешеләрне яхшы, мәрхәмәтле кеше дип уйлайлар. Шуның менән файдаланып, берәһен тишек кәмәгә утыртырга була. Корхаклы кешеләр аслык вакытында хуңгарак һәлак була. Йыуан катын-кызларның түштәре һәр сак зур, вәт. Авыр кеше давыл вакытында иң популяр кеше. Йоклаганда уңайлы, тигеләй тәгәрәйһең, былай тәгәрәйһең, уянып тормайһың. Ванна ингәндә һыу әзерәк кәрәк. Бына һиңә экономия. Лифт менән кулланганда һиңә ниндәй этаж, өскәме, аскамы дигән һораулар менән һине борсымайдар. Чөнки лифт эчендә һин һәр сак бөрүдең. Авылда яшәһәң, һине бесән эшләргә алмайдар. Алһалар да ашнаксы булып. Кеше бесән сава, ә һин ашау тирәһендә йөрисең. Шулай бит, иптәш Мазитова. Мәктәпкә, институтка укырга ингәс, миңа классташтарым ниндәй атама бирердәр икән дип баш ватмайһың. Бында 2 вариант. Я һин Бирән, я һин булмаһа Робин Бобин. Дусларың менән машинала сәяхәткә сыкканда һин һәр сак водитель эргәһендә алда утыраһың. Йыуан кешегә берәй кем акшамаһа, уны ашап була. Тамак та туя, нервың да уйнаган кешелә юкка сыга. Корхаклылар иң уңышлы кешеләр. Беренчесеннән. Ошы мисал менән барлык мәсьәләләр дә сизелгән дип уйлыйм. Үз булыгыз, кеше хыялдарына эйәрмәгез. Страйк команданың капитаны Радик Гиззатов. Алқыштар, алқыштар. Бәйгені дәвам итәбез. Горняк Дозор капитаны Фидан Құлмұхаматов. Хаумағыз. Һез ойланғанығыз бармы? Әгер де Архимедтің «О, Эврика!» деп ванна бөлмәндә кысқырған бүтін дүния біле екен, демек ол онда бір өзі болмаған. Кемдер ишетіп бүтәһен әлі хүйләгән. Мен Эврика өзін башқұрт тіліне «Юқысын!» деп тәржіме еттім. Шулай етіп, көз алдығызға келтірегіз. Сіз менің менен бірге ванна бөлмәндә ултыра өтті. «Юқысын!» Менен ешқына хорайдар. Фидан, һин спорт менән кызыкканаһыңмы дип. Мен әйтәм, әлбәттә кызыкканам.
Hayvet kanal. Хоккей күрһәтәләр унда, футбол. Юк, ысым. Мин балыкты тота белмәйм. Шуға миңа атайым алимент түләмәй. Һин балык тота белмәһең, һиңә алимент юк. Тио. Зато мин канакрат түгелмен. Дип язып ибәрдем мин уга, төрмәгә ибәргән хатымда. Юк, ысым. Әз беләгезме, башкорт телендә генә «Всё для рыбалки» магазины. Бөтә әле балык дип атала. Хоть тур, хоть кола, хоть кире тур. Юк, ысым. Үткән азнала Башкортстан Республиканың президенты Рөстәм Зәкиев. Сәяси эш сәфәре менән Учалы районында булып кайткан. Шунда әйтә була бит инде. Егетләр, 2 буш урын бар Учалыга тиклем, кайтагызмы тип. Исма машарга картоф алып килеринек. Юк, ысым. Учалы тип, күтегезгә карап, күтегезгә тибәм. Асынлап әйткәндә, мин бит Баймактан. Хәтәр район ул. Баймак районы. Беләгезме? Әгәр дә метеорит Баймак районында килеп төшсә, уны антанага бәйләп куйдылар инде. БСТ каналы һәйбәтрәк тотын өчен. Ундагы кызлар, юк, ысым, мин хукланам, саф башкорт кызларыммын. Саф башкорт кызлары, улар бит сапкан бияне туктату гына түгел. Туктатыр алдынан хавып, кымыз булгап, адактан йөндәнеп китеп, ул бияне хуеп, тәмле буш бармак пешерәләр. Шуңа күрә биянән вакытында касып төшеп калырга кирәк. Бөтә катын кызларды үткән байрамдары менән зур рәхмәт. Гармек Дасар капитаны Фидан Кулмөхәммәтов. Гармек Дасар капитаны Фидан Кулмөхәммәтов тагылып бирде. Бәйгене дәвам итәбез. Еңмештәр капитаны Радик. Давай. Мин дә Баймак районынан. Юк, күк район күк түгел. Калманы Баймакта мактанырлык нама. Бер мәл Сибайда парк буйлап китеп барам. Әйе, Сибайда парк бар. Шунда электән осратып йөргән бер кызы кайда тап иттем. Шунда күңелемдән талгын гына музыка югырып үтте. Йөрәгем дөп-дөп тибә. Гашык булдым мин һиңә. Мунса тәдрәһе аша. Мөхәббәтем таша хабын күпрегендәй. Ышанмаһаң, тотып кара. Сыгып пара йөрәгем. Бұл кызы кайда? Бұл кызы кайда аптырап калманы. Ул да миңа. В смысле? Тинеле үтеп китте. Сибайда олай кызык хәлләр күп осрай. Мына мәсәлән, бер ир Сибайда катынын ташлап сыгып киткән. 2 бәләкәй генә түше менән. Бұл хәл модага инеп киткәс, катындар да ирдәрен ташлай башлаганнар. 2 бәләкәй генә баллары менән. Ошо хәлдән һоң аңланым инде. Өләсәйемнең әйткән сүзләрен. Бер бысрак хыйыр бөтә көтүде булгай. Рәхмәт. Еңмештәр капитаны Радик Байрамгулов.
20 Централ капитаны Рамиль Гафаров. Сәлем. Білугізсе, бұл сәхнәлі тұрусылар арасында мен бірден бір үфі егітті. Һәм шулай итеп мин һезгә қала һәм авыл яшьтәре арасындагы айырмаһын һөйләп үтәм. Беренчедән, авыл егетләре таң тишегеннән торалар, ә үфе егетләре иртәнсәк уяналар. Авыл клубында үфе егетләре олатайларның иске бозкы киемнәрен, буймаларын киеп чыга. Авыл егетләре иң купшы затлы киемнәрен киергә тырыша. Ләкин читтән караһаң, айырмаһы бөтенләй күренмәй. Авылда егетләр мәгә узатканда, сакырһаң да, сакырмаһаң да барыбер бөтә авыл узатырга килә. Акалла узатырга атай, әсәй, эт, бесәй, ике дус, әгәр алар уянһа, таң тишегеннән. Авыл егетләре хугышканда, һине сакырһалар да, сакырмаһалар да барыбер килеп эләгә. Ә башкала егетләрнең буш күз, вообще күп күз буш инде. Авыл егеттең һөйгән кызы ташлаһа, ул икенче кызы таба. Акала егетте ташлаһалар, ул барып балкондан һикерә, беренче этаждан. Кала егетләре картофель фри ашай, авыл егетләре картуф, картук һәм бәрәңге. Авыл егетләре кала егетләренә караганда тизрәк душ инә, ятакта булганда. Керде туңды, 5 минуттан ук сыкты. Кала егетләре өйгә эшләрен эшләһә, футбол уйнарга сыга. Авыл егетләре картуф утарга. Авыл егетләрдә кызларны бернисә сакрым ия узаталар. Ә кала егетләрен кызлар үзләре машинала алып баралар. Evet. Авыл егетләре кагыздан укый, ә мин 20 Централ капитаны Рамиль Гафаров. Бәйгене дәвам итәбез. Киләһе нелегал мигрант капитаны Илһам Ишкинин. Хәерле кич. Мине Бурзу МС һәм башкорт дискотекаларында иң яңы асыш мен һезгә таныштырып үтәм дим. Беренче асыш, кызлар, һез дискотека килгәндә бөтәгез огню фу сахнага сумкаларда куеп сагын. Ошы сумкалар бит сахнаны ямһезләй. Кызлар, шу сумкалар матур булган өчен бездән һезгә яңы сумкалар. Сумка мишура, анда дожиктар белән бизәлгән. Беләме, куягы сахна матур, һәйбәт кенә яктырып катыра. Икенче асыш киттек. Бүтән безнең башка дискотекаларында үтендәме? Студентларга яңы тәкъдим. Беләме, менә кызлар киләһез битендәме? Акса юк битендә, акса юк. Аңлаям, студент битендә, студент. Киләһез дискотекага битендәме? Таңгы 6-га тиклем бирергә кирәк. Таңгы 6-га тиклем бирүсен хәл кирәк битендә. Хәл юк. Хәл булырсын, бездән һезгә 2 теннис шарик. Hala, bu da ayak kimlerge? İtango 6-ga тиклем сахнага. Прикольно! Бейіп тұра бұл. Зур рахмет. Артабан кеттік. Үшінші асыш біздің ақсайық бітінде тәгілі. Келебізді, колларды ертенсек зажигалкалармен қарайтабыз. Келебізді ересекке тіклім трубочка тағабызды, таңға тіклім бейейбіз, һәм біздің колла бар. Нормально, бүтінлемені бар. Біз бейейбіз, колла бар, һәм артабан кеттік. Ең қызығы, her başka diskotekanda yigitler kile kızlarla tanıştırga. Yigitler kızlarla tanıştılar bitinde. Bu kızların belki tanışkılığa kimeylerin yigitlermen. Kızlarla tanışması için yigitlerle tanışması kızlar herge takdim. Fidan Kulmuhamedov'un külkü nakliyken alabıza. Min hızımın tanışkım kimey. Diye o kitap. Eğer tanışkılık kilhe minin külkü nakliyken alırgala mümkün. Allah'ı da min tanışkım kile. Onun için benim hakkallılık kaygının nakliyken almağı çünkü yigitler dört anlamaz kala moğutlar dediğimde Urus dilinde hem en hungu asır. Her bir alıp barusu diskoteka sahnasında oyunga sakıra. Oyunga sakırganda yaşlar kay birazdan alda tura. Oyunga sakırga ularga kıyın tugul, ama artta turgandara kıyın. Şularga takdim. Bizden sizge bir belekeyine motoruna 2 yumru tabletka. İse herkese arttan kıskıral. Men oynağım kila. Herkes hezde alıp barısı işte. Hem elbette sahnaga sakırıp oyunda oynaya sakıl. Zor rahmet. Burzayım sehedi bilen. Nelegal migrant kapitanı İlham İşkiyev. Oldu.
Һуңгы капитаныбыз футболды капитаны Марсель Мөхәммәтьянов. Сәлам дуслар. Эврика үзе башкортча әйткәндә ул асыш дигәнде аңлата бит инде бит. Әмма асыштар яһар өчен безгә көндәлек тормышка батып яшәргә кирәк. Мәсәлән, Ньютонның башына алма килеп төшәлә ул асыш яһай бит инде. Менделеев бөтенләй йоклап ятканда асыш яһай. Буна шулай борынгы акыллы яһә Архимед сисенәлә, ваннага инеп китә һәм ул Эврика дип кычкырып җибәрә. Вот күршеләр аптырагандыр әле. Яңгыз ир ваннала Эврика дип кычкырып ятын әле. Буна мин дә борынгы акыл ияләреннән калышмаска булдым һәм үземнең бәләкәй генә асыштарымды эшләр өчен тормышка батып яшәргә булдым. Буны башкорт исемнәренә килгәндә, Нишәптер, Гөлназ, Гөлфинә, Гөлдәр, Гөлшат, Гөлнара, Гөлнар авылдан Өфөгә килгәс, Гүләгә әйләнә. Анау көне бит, беренче ятак алдында китеп бардым да төнге сәгать 2-лә. Гүля! дип кычкыргайным. Ярты ятактың свите янды. Бездә гүлялар бигрәк күп икән. Тордым тырындашан. Зуля! дип кычкырып бергәнем. Икенче яртыны куянды. Димәк, унда Зөлхизә, Зөлфия, Зөлкабира, Зөлфәт, Зөбәрҗәт яшәй. Тагыла бик матур башкорт исеме ул Айһылу. Айһылу ул бездә нишәптер яшьләр Айс диләр. Айс. Айсты тәрҗемә итәк башкортчага инглиз теленнән туң дигәндә аңлат. Туң. Димәк, Гуфтың Айс Бэби дигән йөрі туңбикә була. Бу йөрі шулай яңгырар инде. Туңбикә, мин һине яратам, күктә булһам да әгәр, әле һин бында, минең янымда, мин һине яратам, туңбикә. Йо. Тагыла бер башкорт исеме, ул Миләүшә. Миләүшәне безекеләр Милә диләр. Милә. Эмилемнең 8-я Милә дигән киноһы бар. Димәк, ул 8-нче Миләүшә була. Достар, башкортлар, бер касан да исемегездән уялмагыз. Чөнки башкортлар иң текә халык. Без хатта юынырга Казанга, Ривьерага йөрибез. Рәхмәт. Футболды капитаны Марсель Мөхәммәтьянов. Шулай итеп, киләһе бәйге өчен бөтә командаларның агзаларын сәхнәгә сакырабыз. Алкыштар менән, тугандар, каршы алабыз. Хәзер күрәсәк, бәйге Расминка дип атала, дуслар. Әмма бәйге башланмас бурын капитандар бәйгеһенең һөҗүмчеләре белән танышып үтәйек. Жюри агзаларының игътибарына иң югары 4 мәрәй. Шулай итеп, безнең жюри агзалары әзерме? Юк әле. Әзер булмагас, мин әле спонсорларны һөйләп китәйек. Алар безнең күп. Башкорт асык лигаһы зур ярдәм күрсәткән өчен Караун Һарай студияһына һәм студияның директоры Нигъмәтуллин Альберт Зөфәр улына олы рәхмәтен yetkерә. Алкыштар. Башкорт асык лигаһы булышлык иткән өчен Байгитов Әлмир Мәҗит улына, Концерт.ру сайтына һәм дә оның итәкчесе Айрат Мусинга, Курсулык һәм апитерапия буенча башкорт гыйльми тикшеренү үзәгенең генераль директоры Ишемгулов Әмир Минәхмәт улына олы рәхмәтен yetkерә. Алкыштар. Һәм дә тагыла безнең бер партнерыбыз башкорт квенчиклары рәхмәтен Домовенок гаилә кафеһы селтәренә yetkерә. Домовенок кафеһы үдегез һәм гаиләгез өчен тәмле һәм файдалы ризык. Килеп йөрегез безгә дигәннәр. Шулай итеп, жюри агзалары әзер. Беренче капитан булды безнең страйк команданың капитаны Радик Гиззатовка. Бөтә жюри агзалары билдәле мәрәй куйдылар. Дәвам итәбез. Горняк дозор капитаны Фидан Кулмөхәммәтовка.
4, 4, 4, 3, 4. Alkışlar. Yengmişler kapitani Radik Bayramgulov. 2, büta jüriler 2 mərey qoydu. 20-ci Central kapitani Ramil G'afarov. Büta jüri ağzaları üst mərey qoyam. Nelegal migrant kapitani İlham İşkinin. Büta jüri ağzaları 2 mərey qoyam. Hem de indi bitirdi bu. Bıtbıldık kapitanı Marcel Muhammadyanov. Üs, 4, üs. Şolay etip orta samanaylar. Alina. Hezge hüt. Рахмет. Икенче конкурс. Капитанский бриз өсөн. Нелегал мигрант урта мәрәй 2. Еңмештәр урта мәрәй 2. Страйк урта мәрәй 3. 20 централ урта мәрәй 3. Бытпылдык 3,2. Гарняк дозор 3,8. Дүйім мәрәйдер нелегал мигрант 4,8. Бытпылдык 6. 20 централ 6,4. Еңмештәр 6. Страйк 6,6. Гарняк дозор 7,4. Командаларға алқыштар. Шулай етіп, рахмат Алина, давам етебіз. Біздің икенсі бәйгі разминка бәйгі етіп атала. Алдан әйтіп өткенсе командаларға бірер хұрау бере. Һәм әлбетте командалар бір шаян ұтқыр жауап қайтарға тиіштер. Бірінші болып хұрауды бұтбылдық командасына өт береміз. Алқыштар, қаршы алабыз. Яз еткәс, құштар қайта хайрай башлайдар бетінде. Әтағыла құштардан тыш, неме хайрай екен? Gel Serhan Dugas hayray. Яз күні құштар қайтқас хайрай башлай бетінде. Тағыла құштардан тыш, яз күні неме хайрай екен? Таң тишігінен ауыл егіттері. Яз күні құштар қайтқас хайрай башлайдар бетінде. Тағыла яз күні неме хайрай екен? Былтыр Медведев хайраны. Шулай етіп, өдіңіздің жауап? Яз келі, Рөстем Ғизатын тип көлі, ұшай теп ерлаған үсін, мен азақтан тибе. Марсель, рахмат. Бұтболдық командаһы. Давам етебіз, нелегал мигрант. Рахмет етігіз. Hurra komandalar. Salavat Julayev 14 yaşında nime işlegen men hamon da bilmayim. Salavat Julayev 14 yaşında nime işlegen men hamon da bilmayim. Паспорт алған. Молодец. Еңміштер. Salavat Julayev 14 yaşında nime işlegen o? Анау Мұратты өтірген. Yok bitende işi bir neme var. Fidan, Salavat Julayev 14 yaşında nime işlegen o? Тарих бұны бізге айтмай. Olatayın hülemene mene hinge diyor. Salavat Julayev 14 yaşında nime işlegen? Playoff kasıkkanı, Kongres Hall. Давай. Нелегал мигрант командаһы Илхам, рахмат. Давам ете 20-ci Централ. Батшаларға башқұрт баш имәгәндә, башқаларға башқұрт баш имәз. Ә башқұрттарға кем баш иген? Менә һиңә һорау. Ә башқұрттарға кем баш ие?
хақау татардар. Сөнки хақау татардар үзен башкорт дип уйлай. Башкортларга кем баш ия? Магнитогорск, иде хәзер Казан әзерләнә. Башкортларга кем баш ия? Мына миңа эштә үзбәктәр, таҗиктар, әрмәннәр башы ябыла. Башкортларга кем баш ия? Баша авыр булган кеше. Шулай итеп үзең җавап. Башкортларга кем баш ия? Бәләкәй башкорт. Дәвам итә еңмештәр командаһы. Кешегә мыек ни өсөн кирәк? Өйләнгәс беләм инде. Әйдә әйт. Хайра, Кешегә мыек ни өсөн кирәк? кыздарды кытыкларга. Кешегә ни өсөн мыек кирәк? Тиштәр өшемәһен өчен. Кешегә мыек ни өсөн кирәк? Абна. Хурпаның иң тәмлеген калдырыр өчен менә. Кешегә мыек ни өсөн кирәк? Башкортларга кумыдын бәйләп куйырсың. Үзегезнең җавап. Кешегә мыек ни өсөн кирәк? Севен танау тишин аян хөртеп инһенесен. Еңмештәр командасына рәхмәт. Горняк дозор. Бәйләнештә нүктә.ру сайтында башкорт төркемнәрендә Шәүрә Б псевдонимы астында бер кыз, бәлки егеттер, һәр вакыт үзенең тәнкыйтен калдыра. Һезнең уйлавыгызча, кем ул Шәүрә Б? Һезнең уйлавыгызча, кем ул Шәүрә Б? Флюра Мурзина. Һезнең уйлавыгызча, кем ул Шәүрә Б? Ян, кил безгә. Һезнең уйлавыгызча, кем ул Шәүрә Б? Әйтәтегез шавра катыр без регистрация. Һезнең уйлавыгызча, кем ул Шәүрә Б? Ул теге Шәүрә аның һеңлеһе. Үзегезнең җавап. Һезнең уйлавыгызча, кем ул Шәүрә Б? Уйланып та Шәүрә Б түгел. Шәүрә Б! Һәм дә разминканы тамамлай страйк КВН командаһы. Радик, әйдә. Ни өсөн Hungarова башкорт халыгы гәзит журналдар алдырмай? Бына уйга баттылар. Ни өсөн Hungarова башкорт халыгы гәзит журналдар алдырмай? Ни өсөн Hungarова башкорт халыгы гәзит журналдар алдырмай? Бәдрәф кагыда килеп сыктылар. Ни өсөн Hungarова башкорт халыгы гәзит журналдарды алдырмай? Һәр авылларга почта үтелә. Алкышлар, алкышлар. Ни өсөн Hungarова башкорт халкы гәзит журналдар алдырмай? Чөнки монсы ягырга кагыз кирәкмәйди инде. Ни өсөн Hungarова башкорт халкы гәзит журналдар алдырмай? Чөнки хәзер улар сәс алдыра. Страйк, үзегезнең җавап. Безнеке яуап иске.
Ни өчен Hungarова башкорт халкы гәзит журналдар алдырмай? Дуслар, жар шалладан килгән кагызлар күпкә ышанысрак. Шулай итеп командаларга рәхмәт, шулай итеп разминка тамам. Бөтә игътибар жюри агзаларына. Оу. Һаумыгыз. Мөмкинме жюри агзалары исеменнән Ләйсән Мәзитованан бер һорау? Әлбиттә. Мин Мәзитова. Ләйсән Мәзитова. Алкыштар, дуслар. Рәхмәт, өйрәтеп хәерле кис. Кадерле командалар, барыгызга ла хәерле кис. Сәлам бөтәгезгә. Шундай һорауым бар. Нисек уйлайһыгыз, минем бүген кәефем ниндәй? Сәлам. Илһам, нисек уйлайһыгыз, минем бүген кәефем ниндәй икән? Ашауга карам инде. Фидан, минем бүген кәефем ниндәй? 50/60/50. Радик, кадерле, минем бүген кәефем ниндәй? Бына инде шундый кофточка кигәнең. Әскелтем генә әфлисенле. Рәхмәт. Сәлам, Сибай. Исемдәрегезнең барыгызның да исемдәрен белмәйм, шуга шайтып әйтәм. Нисек уйлайһың, минем бүген кәефем ниндәй? Нисек уйлайһың, минеке нисек икән? Марсель, минем кәефем ниндәй? Нимә касып торган монда? Яхшы. Егермесе централ. Һеҙгә лә ошо һорау менән мөрәҗәғәт итәм. Һеҙ беләһегеҙме, минем бүген кәефем ниндәй? Ну, Ләйсән апай, ДМ барда белербез кәефегез нисек икән. Суҡынсыҡ. Рәхмәт!